Моңаршы югалганнар да. Майкл, Мин аларны таптым. Башкаларны. Мин берсен күрдем. Мин аны лагеріне кадәр күзәттем. Алар шатырларда яши. Шатырларда һәм балыкчы куышларында. Алар кипкән балык ашый. Аларга бездән дә начаррак. Аларның бункерлары бар. Алар аны тәүлек буе саклый. 2 сакчы, 2 мылтык. Мин шул коралларны гына күрдем. Майкл, Шуңа мин сезгә әйтергә дип кайттым. Син Уолтны күрдеңме? Юк. Ләкин ул анда икәнен беләм. Ял итәрмен дә. Анда барырбыз. Һәм улымны кайтарачакбыз. 13 көн элек. Эй, Джон. Мин мылтыкны алып торырга телим. Бу сирәллә. Джек йоклый. Атарга өйрәнәсең киләме? Әйе. Онытылмасын өчен. Синең очрашумы? Юк. Иске гадәтләр. Аңлыйм. Рәхмәт, дус. Берничә патрон алсам буламы? Ант итәм мин. Шайтан, гафу ит. Тәртип, мин күтәрәм. Әйдә. Син кайда? Син тәртиптәме? Әйе, вакыт юк. Киләсеңме? Мин әзер. Мин киләм. Син төньякка дидең. Төньякка кая? Яр буенда зур ташлар бар. Уртасында зур ярык. Күргәч аңлыйчаксың. Барсы да әйбәт булачак. Мин киләм. Мин киләм, Уолт. Лоп, Джон. Анда тор. Майкл, син нәрсә? Анда тор. Эй, ни генә булса да, Мин улым артыннан барам. Мин улым артыннан барам. Һәм мине беркем дә туктатмас. Аңладыңмы? Бу минем хакым. Бу ата хакы. бүген. Сәлам. Монда нишлисең? Берни дә. Бераз һава суларга чыктым. Әйдә, сөйләшергә кирәк. Ничәү бар? Мылтык һәм пистолетлар 11 генә. Шул гынамы? Һәм булды. Бишесен алар алды. Аларның лагерына кадәр еракмы? Хәзер китсәк, иртәгә төнгә барып җитәрбез. Алар мин белгәнемне белми. Алар безне көтми. Шуңа кораллар алабыз да китәбез. Хәзер бишебез. Юк, 5 кеше җитми. Алар кимендә 20 дидең. Һәм безнең кораллар. Барсында күргәнеңне белмибез. Мин нәрсә күргәнемне беләм. Әгәр без артык күп булсак, алар безне сизәчәк. Мин зур гаскәрне утрау аша алып бармыйм. Син хәзер карар кабул итәргә тиеш дип уйлыйсыңмы?